Hürmetli hürmetli tomoshachilarimiz. Yayın qop o'rtag'ina kelib yetdik. Hem de hisnali yanglishmaqman. Kisima studiyalar men Firdat G'aliyev ham xizmatdoshim Go'zal Ishkenina. Hayırlı irte, dostlar, tuğanlar, biz yine heddik menen usraşıbızga bik şadmız elbette hem bugün biz temаны үдінсәліклі ғұмыр аққан хауғымақ себеп қайтмайдар Фирдат ағай. Карим Хакимовтың 30 yıllığına bağışlanıq. Яснапта башқұрт ерен халқыбызды дамдаған бір хисап білдәлі шәхістер бар. Олар арасында дүнияуы кемелде тонылу яулаған ордақлы милләттәшібіз мәшһүр Совет илсе болып танылған Карим Хакимов айрым орынды билеп тора. Хөрмәтле томошачлар, бүген біз Карим Хакимовтың туына 130 еллык турасында сөйләшәсәк. Һәм эфирга Рәсәйнең атқаданған Башкортостандың халық артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Салават Юлаев ордены кавалеры Әхтәм Әхәт улы Әбу Шахманов һәм Карим Хакимовтың туғаны янсәре дип әйтһәк тә яңлыш булмас. Зарима Хәсән кызы Гыйндуллинаны сакырдык. Хәерле иртә, һаумыгыз. Һаумыгыз, хәерле иртәләр. Хөрмәтле томошачлар, студия телефоны хандарын хатırgызга төшереп үтәбез. 295-92-72 һез шылтыратып үзегезнең фикерләрегезне, тәкъдимдәрне әйтә аласыз. Бәлки ниндәйдер һезнең безнең бүлешә торган хатирәләрегез дә бардыр. Шулай итеп, хәерле иртә тибендә шәһәр тагыла бирде. Күзгә күз карап сөйләшеп алайык әле нисен дигәндә, ысынлап та шул тиклем олы шәхес, дөнья кимәлендәге шәхесте бүген искә алабыз, уның турында сөйләшәбез. Бuna һездән башлайык әле. Ниндәй хатирәләр турында һәм иң беренче үзегез белән таныштырып китегез, зинһар өчен. Нисек туганы килеп сыгасыз? Доброе утро, дорогие телезрители, слушатели. Я являюсь внучатой племянницей Карима Хакимова. Моя бабушка, родная сестра Карима Габдрауфовича Хакимова. Мама, соответственно, моя племянница Карима Хакимова. 11 июля этого года по каналу «Россия» был показан фильм «Миссия выполнима». На самом высоком уровне с участием Сергея Лаврова была дана огромная оценка деятельности Карима Хакимова. Высказывались многие деятели, участники Министерства иностранных дел. Я хотела коснуться книги Олега Борисовича Озерова, которую он мне подарил. Она издалась в прошлом году. Значит, по теме Карима Хакимова концепция была очень глубокая, с изучением не только темы Карима Хакимова, всех мировых процессов, которые происходили на тот период. Я хотела сказать, что первый, кто занимался темой Карима Хакимова, это был Гадилов Лутфи Закирович, журналист, председатель радиокомитета Башкирской АСР с 1941 по 1945 год. Когда Лутфи Закирович Гадилов был другом и соратником Карима Хакимова. Они учились вместе определенное время в медресе Галия. И затем судьбе было суждено жениться на родной сестре дипломата Магнии Габдрауфовне, моей бабушке по линии мамы. Когда расстреляли в 1938 году как участника Карима Хакимова, как участника шпиона, участвующей в пантюркистской контрреволюционной группировке, тогда недоумение в семье было большое, и тема сталинских репрессий открыто говорить было запрещено, поэтому документы хранили частично под землей. Мы жили на Аксакова, 33. Дом этот уже снесен, но он известен, потому что туда приезжал Карим Хакимов в 1933 году, и я отдельно остановлюсь. Гадилов Лутфи Закирович тайно встречался с людьми, которые знали Карима Хакимова, набирался материал. И в 1956 году, когда реабилитировали Карима Хакимова, то Лутфи Закирович Гадилов начал ездить открыто по архивам городов Томск, Оренбург, Казань, Ташкент, Узбекистан, Москва и переписывать документы. В 1976 году он передает
все фотодокументы, негативы, переписки, письма передает в Национальный архив на пожизненное хранение. Материал накапливается. По мере накопления материала появляются книги. В 1961 году книги на русском и башкирском языке в соавторстве с Гумеровым. Хотела остановиться на как все начиналось. На самом деле, первое, все архивные материалы, они всегда вызывают каким-то глубоким чувством душевным, какие-то ассоциации, потому что я свидетель этого времени. На самом деле, первая статья вышла в 1957 году. Только статья. в 57-м. В 1957, да, в Башкортостане. В 1957 году в журнале «Азаби Башкортостан». Такая статья. Башкортостан журналында. Мына без ысынапта һәр беренә тукталып китербез әле. Мына безнең экранда ла күрһәтелә бик кадерле фотолар, кирәк фотолар әйме. Мына ошо фотолар һездә бармы, хакланамы? Обязательно. Эти фотографии, оригиналы отданы в Национальный музей наш, а копии, хранятся в музее на родине Карима Габдрауфовича, Бешбулякский район, деревня Дусяново, где очень проходит активная работа, выигрываются гранды. Наша семья очень благодарна вкладу, который все помогают развитию этой темы, помнят Гадилова, который увековечил имя Карима Хакимова. Я хотела вашему вниманию представить альбом, который вышел в 1958 году. В 1958 году по архивным материалам, представленным Гадиловым. Разрешите, я остановлюсь на некоторых фотографиях. Әхтәм Әхәтулла бұл альбомдарды, фотоларды барыһында үҙенеке кеүек беләләр, шулай бит? Уның гаиләһе, тормыш иптәше менән таныш булганлыгы да әйме, яңлышмаһам. Әйе. Нисәнсе елдар ине? Был нисәнсе ел булды икән, җитми икән. 82-й, наверное, 81-й, 80-й. Мәскәүдә без теге спектакльдә уйнагас. Кызыл Паша спектакль. Кызыл Паша, Асанбаевты бит хөкүмәтебез командировкага ебәреп, гарап илдәренә ошо заказ биреп, Кызыл Паша спектаклен япты. Шуны без сыгаргас Мәскәүдә уйнадык. Беренче көндө беренче уйнаганда нишләптер мен иртәрәк бардым нигә театрга. Лик Валерьевич ут куеп ултыра, эргәһендә Асанбаев. Ишеттеңме әле? Демичев килә тиде. Әйе, ул вакытта иң югары эшелондагы бер шәхес. Кандидат члены политбюро бит инде, министр культуры итеп килгән. Мин аптырабрак калдым. Шуннан театрды бикләнеләр, отцепили. Хатта безнең директорлар индермәделәр анда. Теге аксалар инде. Әйе. Ул сәхнә тулды аксалар белән. Шундай теге напряжениела уйнап ебәрдек спектакльдә. Шуннан уйнап беткәс, мен әйтәм, котылдым. Атлайым тем, аяқын итмей, тыңламай. Эшләмәй. Сәхнә артына китеп барам, бер вакыт кычкыралар. Папа! Дип. Әйләнеп карасам, бер карсык йөгереп килә. Папа дип мине кусаклап алды. Мин аптырап калдым инде. Кем? Мин Карим Хакимовның кызы. Ул спектакль караган икән, кызы менән. Шуннан илай инде, ул Кызы Флора килеп сыйлады. Флора, я. Эмоции так зашкаливали. Шуннан елышып карточкага төштек, сыгып кеткәс инде, зритель сыгып кеткәс. Шуннан теге авансына ла бер кызы кайтыра. Арканда бармагын капканда, аптыраганда. Мәйтәм, был кем ул? Флора, минең кызым бит ул камыт. Шулай карточкага төштек. Кунакка сакырды ул безне. Ләкин алдан шылтыратты дип телефон номерын бирде инде.
Халкыбыз тарихында юйылмаслык эз калдырган Кәрим Хәкимовты бүгүн дә онытмайдар. Быел иһә уның тууына 130 ел тула. Ошай канлы шәхестең якты истәлеге хакына уның тормыш юлына бер азы байкау яһайбыз. Яснатта студия кунактарынан тагыла бер таныштырып үтәйек, достар. Кәрим Хәкимовтың туганы Йен сәртип әйтәктә дөрес булар. Зарима Хәсән кызы Гиндулина һәм Россиянең ат кызы Башкортстандың халык артисты. Республикабызның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Салават Юлаев ордены кавалеры Әхтәм Әхәт улы Абушахманов бүгін бездә кунакта. Без сак кына хатирләргә төшеп киттек, әлбәттә. Безнең алда бuna искиткес фотолар һәм Кәрим Хәкимовтың үз кулыннан язган ниндейдер әйберләр бараймы. Моны нистер һөйләгәндә тәндәр зымбырлап китә хәтта. Бұл тарих һәм ябай тарих кына түгел, улы тарих, дөнья кимәлендәге. Зарима Хәсән безгә зур альбом да алып килгән. Ниндәй альбом Зарима Хәсән? 57 елда эшләнгән. Да, вот я хотела представить вашему вниманию альбом, который к 1958 году была уже создана биография Карима Хакимова, издана. Вот перелистывая этот альбом, который организовал Национальный музей, мы видим место рождения Карима Габдрауфовича Хакимова. Это Бишбулякский район, деревня Дусяново. Здесь личный послужной список, есть фотографии, опросный лист. Значит, здесь так. Деревня Дусяново, где родился Карим Габдрауфович Хакимов. Хакимов, значит, в 14 лет он ушел из дома на заработки. Огромную роль сыграл Оренбург, революционные события, где он проникся идеями революции. И для того, чтобы вершить... Очень была большая тяга к учебе, и поэтому он смог в Томске получить на русском языке аттестат зрелости. Далее он начал общаться в кружках революционных и начал вовлекаться Он участник в дальнейшем гражданской войны. Вот перед нами фотографии 18 года, где он явился губернским комиссаром по народному образованию Оренбургской губернии. Мөмкин күрһәтергә бына безнең телевизор караучыларга, әгәр операторлар төшерә ала икән, бuna зинһар күрһәтегез, бу 18-нче елдагы фото хүрәт. 18-нче елдагы. Буны аслап та тарихи фотолар. Бик кирәк күрһәтелә торган. Әйткәндәй, кадерле достар, 295 72 һорауларыгы, теләкләрегез була, шылтыратыгыз, бәлки ниндидер фикердәрегез бардыр, һәм бuna миңа бик ошо бер һорау борсы әле ул Фирдәт агай. Безнең Әхтәм Әхәт улы охшаганмы? Фотоларына караганда ничек хайлап алдылар икән? Ну, на самом деле, талант есть талант. Вот, если коснемся спектакля, где главного героя играл Ахтям Ахатович Абушахманов, мы восхищены были образом, потому что сам герой был влюблен в этого, сам артист был влюблен в героя, изучал документы. По внешним данным невозможно было не влюбиться в образ, хорошо выполненный и очень на высоком уровне поставленный спектакль по сценарию Асанбаева, который даже специально ездил в арабские страны, чтобы воплотить тонкости Востока, чтобы не упустить каких-то деталей. Поэтому это был большой аншлаг, это был большой фурор касательно спектакля, который вышел и на премьере которого я была с дедушкой в 1982 году. Эмоции зашкаливали, был весь цвет культуры. В конце спектакля я была студенткой медуниверситета, молодая. Так как с детства я была воспитана на этом образе, я не видела Карима Хакимова в силу своего возраста. Мне было важно поговорить с главным героем. Я зашла за сцену, встретилась с Ахтям Ахатовичем Абушахмановым. Мы обменялись мнениями. Я поблагодарила за ту роль, которую выложил и этот талантливый артист. И по сей день
я благодарна судьбе, что произошли события, и наша республика именно была первой, которая сохранила образ Карима Хакимова. Но был аншлаг, и были в дальнейшем поездки в Москву, спектакли с огромным успехом. Мен бұл спектакльді бек яқшы хатırlayым. Бұны Ақтамаға мен сәхнелер көрдім. Біз көмек сәхнелерде қатынаштық. Әмма төп геройды башқарусы Ақтамаға хет болды. Бұл кеше менен мен қызыққына башланым саққына алдарақ. Спектакльға текілім. Актердар йортында оның хақында бір кесе болды. Шунда мен Дим егетті деген шығыр үйләдім. Меңе бергенілер. Бұна шунда ол Рамзел Валиевтің шығыр болып сықты. Бүгін Татарстанда ол. Ол меніңерге келділі, мен ауылдашы, Ирақ қана туғаны деп елеп алып кетті. Вечер хейбәткені өтіп кетті. Әм ұшында мен қызыққынып кеттім бұл кіші менен. Үйрене башланым. Рамзел Валиев көп кенә һөйләнде, ул роман да язасакмын дигәнә, битте романын һаман күргән юк әле. Бына Әхтәм хәз. Бәлки ул шылтыраталар, безгә шылтырату бар диләр. Кабул тейк. Хәерле иртә. Алмагыз. Әйе. Хәерле иртә, без һездә тыңлайбыз. Мен Ақтамар Шахмановқа. Телевизорда да көрсеттің, что вы меня сразу включатите. Ниндәй һорауыгыз бар? Мен сізні естатта, сіз еш болғанда да, ол «Красный паша» спектаклінің көп бәртері қарадым. Солай именно вопрос солай, не бүгін аны көрсеттерге сілемейді. Телевидениеда да ма, радиода да ма, башқа вақытта ма, или башқа драм театрда. Почему? Мне еще хотелось вам Шахмановна көрге «Красный паша». Рәхмәт. Бұны һеҙҙең әйткәнегеҙгә беҙ яуап итеп ҡайтарайыҡ әле. Беҙ был спектаклде бик йыш күрһәтеп торабыҙ һәм яңлышмаһам 24 июль көндө Башҡортостан 24 каналында ҡабатлап күрһәтәсәкбеҙ. Беҙҙең хилафлыҡ юҡ. Инде һорауға Ул спектакльді яңынан қойу бик еңеліш түгел. Әлбетте, хөкүмәтебез бұл хақта уйлай. Театрға берілген. Мақсат қойылған. Әлі айрат бик текшеріп жүрейінді. Мұна неге әлі Дүсәнгәлі барып қайтты ол. Озеровтың китаптарын оқи. Мұна теге Икенче яртыла булды бит передача деген иде. Тапшыру. Онылай йокламай каранып калды. Әлбәттә теге вакыттагы спектакльдә ните булмай. Кабатлап булмай. Чөнки мен ана бултырдым. Ул спектакльдә уйнагандар берничә кеше генә калган бер хәзер. Бик әз калган. Әйткәндә менә ошо спектакльдән бер үҙек кенә карап үтәйекме? С удовольствием. Әгәр мөмкин була, хәтергә төшереп үтәйек. Бөтен режиссерлар әзерләп куйгандар. Бер нисә Тиклемулы Куаныстан. Йөрәгем ярылып үлмәм икән. Куаныстан йөрәк ярылып үлмәйдер. Мәрткә генә китәләр. Умар әфәнде, без дә туган илебезде бик нык һагындык. Султан, әйдә теге ярыңды. Илебезгә сәлам булһын.
сәйімдің осағында мені ошайға аштар пешмәгән. Бик һағындым сине, туған елем. Кайтыр юлдар әле төшмәгән. Кыштар ысып етмәс был яктарда. Ризыктарым әле бетмәгән. Ризыктарым әле бетмәгән. Күңелдәр тулып китте шулаймы? Әхтәмәгәйдән дә хис тойгылардыр. Мен бұл спектакльдә бик күп караным, әле бына тәндәрем зымбырлап китә, шул тиклем матур хатирәләр. Бұл өлеш кызының Флораның хәтереннән алынгандыр. Чөнки оның яраткан улы үлеп кала. Ә кызы тугас, ул кызын гел итәләп йөрде. Итәләп йөри һәм теге диңгез ярына итәләп алып барып, теге кояш батыр сакта ташка бастыра ала кызын, Флораны. Ана иде кояш баткан якта минең Башкортстаным ди. Шуннан арырак минең авылым Дүсән бар дип кызына һөйләй дә, ул бик матур йырлаган була. Йырлап ебәрә диңгезгә карап. Мин бит инде йырга һәләтле түгел, шуңа күрә бында теге йыр минең өчен язылган ине. Теге композитор тарафынан мин йырлай алмайм дигәч, Үзгәртергә туры килде инде. Үзгәртергә туры килде, бик кәефеләк кырылды. Әмма ләкин был композитор йыры. Ә ул йырлаган башкорт халык йырлары. Нидә? Шул гарәп илендә. Әйе. Һагынган, сынлап та һагынган инде ул туган яктарын. Зарем Хасан, һез бuna олатайгыз хакында нимәләр әйтерһегез? Әйткәндә Карим абый турысында. Әйе. Мына бөтенләй бер ердә лә күрһәтелмәгән әйберләр юкмы һезнең бүген? Ниндәйдер фотолар да бар, Давайте, наверное, я предложу вам фотографии некоторые, да. Вот, остановимся на вот этом фото. Вот на этом фото мы видим Карим Габдрауфович Хакимов, его супруга Хадича Ганединова в Москве. Мөмкинме? Да, конечно. Һәм? Так, Халик Габдрауфович, Ага. родной брат, да. Это во время поездки моих бабушки и дедушки в Москву. И так, вот это тоже фотография, значит, Карим Хакимов с бабушкой идет в Москве вместе. И на обратном пути, вот как раз вот эта поездка еще, вот, 34-й год. Да, 34-й год. Вот Карим Хакимов пишет. Получение подтвердите. Особых новостей у меня нет. Все живы и здоровы. Как вы доехали, как идут дела, как нашли детей и что нового. Надеюсь, что нас
надеюсь, что нас оповестите о своем благополучном возвращении. Привет и наилучшие пожелания пишет собственноручно Карим Габдрауфович Мөмкин. Хакимов. Вот, бабушке пишет. Мына кадерле телевизор караучылар, Карим Хакимовтың үз кулы менән язылган фото. Әгәр мөмкин булса күрһәтегез. Бик кадерләп кенә хаклайсыз бит инде һез уларда. Конечно, это из семейного архива, из семейного альбома. Еще хотела ознакомить... Был карточкалар акланып калган ер астына күмеп яшергәндәр аны. Шуннан онан катып алгандар инде. Чөнки уны кузгалгас бүтән документларны ниләрдә тартып алган булгандар инде. Ә был карточкалар диде аның катыны менән сораштык без диде спектакльнән уң инде шунда Мәскәүдә. Ул да бик күп карточкаларды әйтте, менә ер астыннан алдык диде. Ер астында хаклап. Шул көенсә генә хакланган. Бозылмаган инде, нигәмәгәдер төреп, әйбәт итеп күмгәндәр күрәһең. Есть Шундай хәл. воспоминания моей мамы. Вот она пишет, как было, как хранили. То есть хотела еще показать одну фотографию. История фотографии такова. Мы жили на Аксакова 33. Аксакова 33. Последний приезд Карима Габдрауфовича Хакимова в Уфу был в 1933 году на Аксакова 33. И хотели проводить достойно, побывав, погостив у нас, хотели проводить достойного гостя. И Гадилов Лутфи Закирович вызвал единственную машину из редакции и хотел проводить на вокзал. Когда они ехали на вокзал, то машина забуксовала, они опоздали на вокзал и увидели хвост уходящего поезда. Тогда Карим Хакимов сказал: в наказание вам я проживу еще месяц у вас, и прожил 2 недели. И сказал: а ты, Магния, Коклаганкос и Чак-Чак положи на чердак, я повезу в Москву жене и детям. На обратном пути из Марселя Карим Хакимов пишет моей маме, племяннице Гефят звали ее: «Я сегодня сажусь на пароход и 6 дней земли не увижу, а потом поплывем недалеко от земли. Привет тебе из Марселя. Карим Хакимов, знаменитая Аксакова 33». Написанное собственноручно. Әмма бернисә ел элек безнең хезмәттәшебез Рәсәй бер каналы журналисты Сергей Брилев та һезнең агайыгыз хакында сюжет эшләгәйне. Дүсән авылына үзе барып, буны безнең режиссерлар әзерләп куйган, был уның йорт музее. Да, музей. Бында хакланалар. Да, музей. Индедер документтар. Все бережно хранится. Барны мәндә. Матурлап кына хаклайдар буның. Очень большая работа проводится в музее, гранты президента они выигрывают. Неизменная трубка, есть история трубки тоже, если хотите, я могу сказать. Әйе. Трубканы лаһирап киттегез инде ул. Да, история трубки. История трубки такова. Кулга алгас төрмәләр трубкаһын бер нигә аксага биреп китә. Охраннику. Охранника биреп китә. Менә шул охранник килтереп бирә нигә музейга. Һәм ул әле лә музейда аклана Да. булган әйтеп. Охраннику отдают, чтобы вернули жене. Перед расстрелом он отдает эту трубку неизменную, которая присутствует на многих фотографиях. Вот эта трубка известная. Жена просидела более 8 лет в лагерях Казахстана, и потом вот передается вот эта трубка, которую, естественно, жена передала на родину, малую родину Карима Хакимова, Бишбулякский район. В музее хранится ряд еще каких-то вещей памятных, в том числе вот эта трубка. Шунда катынның һиләве буенча, Хәдис апаның һиләве буенча, уны атмагандар. Күп нидердә атылган дип баралар. Карим Хакимов. Карим Хакимовты атмагандар ди. Бына шул трубканы биргән кеше һиләгәнме, бергә ниткән, белгән кеше һиләгән. Алар 38 елда аларда шул тикле аслыкта ниткәндәр. Интектергәндәр инде, теге сускан ашата торган һавытынан даже шуларды кырып ашап йөреп, аслыктан үлеп беткәндәр дип әйтте. Бана шул көн туктатаһы килмәй, һөйләшә киләр, ләкин безнең вакыт нақыс
тапшыру бітті. Бәрі солай да. Dur рәхмәт һеҙгә килеүегеҙ өсөн. Зур рахмат Студияға. сезге, правительству, Хабирову радио, президенту правительства, который оказывает огромное внимание и продолжает дело начатое. Это очень актуальный образ. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә лә уңышлы көндәр теләп хушлашабыҙ. Киләһе осрашыуҙарға тиклем. Һау сәләмәт булайыҡ.